Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. ТМТV каналында сезнең тәбрикләүләрдән төзелгән музыкаль бүләк тапшыруы. Бүген сезнең котлау сүзләрен җиткерермен мин, Эльмира Сөләйманова. Сагынып көтеп алган җәй айлары үтеп тә бара, дуслар. Җәйнең калган көннәрен булдыра алганча матуррак, истәлеклерәк итеп үткәрик. Һәм шушы чорда бәйрәмнәрен билгеләп үтүчеләргә онытылмас мизгелләр бүләк итик. Сез дә якыннарыгызны сөендерү өчен тәбрикләүләрегезне ТМТV каналына музыкаль бүләк тапшыруына юллый аласыз. Безнең телефон 527 90 26. Хәзер бәйрәмнәргә ям өстәячәк котлауларга күчик. Беренче тәбрикләү сүзләрен тыңлау өчен телевизор каршына Рөстәм сезне чакырабыз. 15 августта Казан шәһәрендә яшәүче кадерле улыбыз, кияүбез Хайруллин Рөстәмнең туган көне иде. Кадерлебез Рөстәм, сине чын күңелдән туган көнең белән тәбриклибез. Гомернең озынын, саулыкның ныгын, бәхетнең олысын телибез. Тормыш иптәшең Раилә белән бергә, кызыгыз Самираның игелеген күреп, һәр туар көнгә сөенеп, бәхетле, мул тормышта яшәргә язсын сезгә. Гел шатланып яшә, хәсрәт күрмә. Тыныч булсын һәр чак күңелең. Бәрәкәтле, матур тормыш сиңа. Кояшка тиң булсын гомерең. Иң изге теләкләр белән әтисе Илдар, әнисе Сания, әбисе, бабасы, балдызы, бажасы котлый диелгән әлеге тәбрикләүдә. Һәм алдагы җырны алар сезгә бүләк итәләр. Рәхим итеп карагыз. Йылдызлыкта үз йылдызын кабынган, фәрештәләр канат җәеп саклаган җил давылдан. Әнкәң беренче фәрештәң күкрәк сөтен биргәне, әткәң икенче фәрештәң син дип утка кергәне. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, төннәре бәлләр генә. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, төннәре бәлләр генә. Син кыйынган инеш суы чайкаладыр диңгездә. Бәхетле бул, рәхәт яшә, бик кадерле син безгә. Котлы булсын туган көнең, бүләкләргә бай булсын. Теләкләрнең барысы да йөрәгеңә май булсын. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, төннәре бәлләр генә. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саны, минутларын, төннәре бәлләр генә. Син туганда йылдызлыкта үз йылдызын кабынган, фәрештәләр канат җәеп саклаган җил давылдан. Әнкәң беренче фәрештәң күкрәк сөтен биргәне, әткәң икенче фәрештәң син дип утка кергәне. Син туган көн, иң матур көн, дөньясын
Музыкаль бүләк тапшыруын дәвам итәбез һәм алдагы җырлы тәбрикләүгә күчәбез. 16 августта Яшел Үзәндә яшәүче сөекле улыбыз, энем Каримов Дамирга 17 яшь тулды. Кадерлебез, без сине ихлас йөрәктән гомреңнең шундый күркәм мизгеле белән тәбриклибез. Ходай Тәгалә саулыгыңны, гомреңне, бәхетеңне иеп бирсен. Һәр вакыттагыча акыллы, тәртипле, игелекле булып калуыңны телибез. Алдагы куйган максатларыңа ирешеп, безнең белән бергә һәр көнгә сөенеп яшәргә язсын сиңа. Тормыш юлың һәр чак балкып торсын. Нурлы булсын күңелең, сәламәт бул, ак бәхетләр белән, гел шатлыкта үтсен иде гомерең. Иң изге теләкләр белән әтиегез Таһир, әниегез Рәзинә һәм абыегыз Камил котлыйлар. Алдагы җыр сезгә бүләк. Чираттагы кутлау сүзләренә күчеп, телевизор каршына Камаловлар гаиләсен чакырабыз. Бүген 18 августта якын дусларым Илфар белән Әлфия Камаловларның гаилә курып яши башлауларына 1 ел. Мин аларны чын күңелемнән әлеге зур бәйрәмнәре белән котлыйм. Кадерлеләрем Илфар, Әлфия. Уйлаган уйларыгыз, хыялларыгыз тормышка ашсын. Киләчәгегез бүгенге көннән дә матуррак булсын. Бәхет кәсәгез тулы, йөзегез кояштай нурлы, тормышыгыз матур җырларга тиң булсын.
Һәр туачак таң иртәсе сезгә бәхет, шатлык алып килсен. Йөрәгегездәге бер-берегезгә карата булган мәхәббәт ялкыны мәңге сүнмәсен, сүрелмәсен. Язмыш дигән нәрсә гаҗәп кызык. Алда әле күпме сынаулар. Көмеш, алтын, якут туйлары сезгә телим. Насип булсын минем юраулар. Иң ихлас теләкләр белән дустыгыз Рамил котлый сезне һәм алдагы җырны сезгә бүләк итә. Бәйрәмегез белән сезне. Taşlar bakıyorum yokka. Tanışlık. Kilgan konağımız 3. sekreter Valiyev Kasim'le beraber. Taşlar, жиылыштың соңғы күн тәртібін қарауға көшеміз. Бүгінгі күн тәртібінде тірлікшілік бойынша тас сырда алдыңғы орын яулаған Фирдус Тамаевты құттаймыз һәм аны бүләктейміз. Қазір алдан айтып ұзғанымызша танылған жыршы Резида Хақипаева жырлайды.
Музыкаль бүлек программасын дәвам итәбез. Алдағы жылы теләкләр Зөһрә апа сезгә юлланыр. Кичә 17 августта Алабуга шәһәрендә яшәүче сөекле әниебез, яраткан дәү әниебез Сафина Зөһрәнең күркәм бәйрәме 70 яшьлек юбилей иде. Кадерлебез, син бит безнең өчен якты кояш. Сиңа карап сокланып туя алмыйбыз. Балаларыңның, аныкларыңның игелеген күреп, күңел җылысын тоеп, алгы көннәрен рәхәттә генә үтсә иде. Безнең шулай һәр чак куандырып, сау сәламәт килеш, бәхеттә, шатлыкта, кайгы күрми яшә дә яшә әле. Һәр чак шулай шатлык белән яшә, гомерләрнең сиңа ылысы. Туган көнгә тирән хөрмәт белән бездән әнкәй йөрәк җылысы. Иң изге теләкләр белән сине үзелеп яратучы балаларың, киленнәрең, аныкларың һәм туганнарың котлый диелгән тәбрикләүдә. Алдагы җыр сезгә, якыннарыгыздан бүләк. Рәхим итеп карагыз.
Чираттагы тәбрикләүгә күчегәле дуслар. Әлеге котлау сүзләре яшь телевизор караучыбыз Илвинага юлланыр. 16 августта яраткан кызыбыз, сөекле оныгыбыз Бариева Илвина Алмаз кызына 10 яшь тулды. Кадерле кызыбыз Илвина, сине чын күңелдән котлыйбыз. Һәр вакыт шундый шат йөзле, чая, матур бул, кояш күк тирәюнне балкытып яшә. Гел шундый инсафлы, кешеләргә карата игелекле, тәртипле булып үссәң иде. Укуларың һәм киләчәк тормышың үзең теләгәнчә, бишле билгесенә генә булсын иде. Ходай Тәгалә сине явыз күзләрдән, яман кешеләрдән үзе сакласын. Тәүфыйклы, сәламәт, озын бәхетле гомер кичерергә язсын инде сиңа. Иң изге теләкләр белән әтисе Алмаз, әнисе Альбина, әбисе Фәридә һәм апасы Әдилә котлар диелгән тәбрикләүдә. Һәм алдагы җыр Илбина сиңа бүләк бәхетле бул. Ходай бирген җимешем. See you
Музыкаль бүләк программасын дәвам итәбез. Алдағы тәбрикләү сезләре той көне оңайыннан яңгырар. Бүген кадерле балаларыбыз Самигулина Гөлназ Расих кызы белән Ярулин Азат Илмас улының той көннәре. Кадерлеләребез, сезнең бүген тантаналы, истәлекле бәйрәмегез. Бу шатлыклы көнегездә сезгә иң изге теләкләр генә җиткерәбез. Уйлаган уйларыгыз, хыялларыгыз тормышка ашсын. Бәхет кәсәгез тулы, йөзегез кояштай нурлы, киләчәгегез, тормышыгыз матур булсын. Һәр туачактан сезгә бәхет, шатлык алып килсен. Бер-берегезгә карата булган мәхәббәт ялкыны мәңге сүнмәсен, сүрелмәсен. Никах сезне Ходай каршысында гомерлеккә бәйли, белегез. Ялгыш сукмакларга тайпылмыйча, тез юллардан бергә йөрегез. Иң ихлас теләкләр белән ике ягы әти-әниләрегез һәм туганнарыгыз котлыйлар. Без дә әлеге ихлас тәбрикләү сүзләренә чын күңелдән кушылабыз һәм алдагы җырны сезгә бүләк итәбез. Бар балдаклар кигәнсез, бер-береңә саф булырга вәгъдәләрне биргәнсез. Бар балдаклар насыйп булсын, берсен-берсе сөйгәнгә, бер-береңә туры карап, без тиң ярлар дигәнгә. Бар балдаклар кияләр бит гомер юлын үтегез. Җилдә улар булмый калмас, барына да түзегез. Кулыгыздан бар балдаклар бер үк төшәк күрмәсен. Йөрәкләрне ишетерлек язмыш җиле үтмәсен. Бар балдаклар кияләр бит кәләш белән кияү, чәчәк атсын, җимеш бирсен мәхәббәт гөлләрегез. Бәхет белән балкып торсын һәр вакыт йөзләрегез. Бар балдаклар кияләр бит барлап гомер итәргә, берсен-берсе хөрмәт итеп, алтын көзгә җитәргә. Бар балдаклар
Бүгенге тапшыруыбызга килгән соңгы җырлы тәбрикләүгә күчәбез. Һәм әлегә тәбрикләү сүзләрен тыңлау өчен телевизор каршына Рәшит абый сезне чакырабыз. Түбән Кама шәһәрендә яшәүче, яраткан әтием Сабиров Рәшит Хәмбәл улының гомеренең бүген күркәм мизгеле 50 яшьлек юбилее. Әти, синең кебек сабыр, михрибанлы, саф күңелле әтиләр сирәктер. Син безнең таяныч та, ышаныч та, улы яклаучыбыз да. Сиңа исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, озын гомер, аппак бәхетләр телибез. Безне шулай һәр чак куандырып, сау сәламәт килеш, бәхеттә, шатлыкта безнең күңел җылыбызны тоеп озак яшә. Гомер үтсен, әйдә, чәч агарсын, йөрәккә кырау төшмәсен. Килер көннәреңә тик тазалык һәм шатлыклар гына өстәлсен. Барлык туганнарыгыз, дусларыгыз исеменнән сезне бердән-бер яраткан улыгыз Рифат котлый һәм алдагы җырны сезгә бүләк итә. Бәйрәмегез белән. Юбилейлары җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бәхетле елларны үстәсен.
Шулай итеп, бүгенгә килгән котлаулар тәмам. Дуслар, сез дә якыннарыгызны бәйрәмнәре белән тәбрикләргә һәм җыр бүләк итәргә теләсәгез, атна дәвамында шәршәмбе киченә кадәр котлауларыгызны TMTV каналына юллый аласыз. Толырак мәгълүмат өчен телефон 527 90 26. Ә без һәр шимбә кичендә сезнең яраткан кешеләрегезне котлауларыгыз белән сөендерербез. Онытмагыз, һәр шимбә кичке 7-дә TMTV каналында музыкаль бүләк программасы. Бүгенгә мин Эльмира сезнең белән сау булашам. Ялларыгыз күңелле үтсен, сау булыгыз.